Не надо. Мин аның сүзләрен болай да беләм инде. Дигән булыйм әле. Эй, менә теге мәрхүм Әлфия апа Афзалова гел кулына теге блокнот тотып чыгадыр бит инде. Әлфия апа, ник тотасың соң инде? 40 ел җырлыйсың бит шул җырны дигәч, шуны тотмасам онытырмын шикелле диде. Менә мин дә шул тормаса онытырмын шикелле. Такты сүзләрен беләм инде. Менә ничек дип әйтим икән? Һәрберебезнең дә була инде ул яраткан берничә артисты. Бөтен артистны да яратып бетереп булмый, сүз дә юк, анысын барыбыз да белә. Биш булырга мөмкин, ун булырга мөмкин. Я эстрада артисты, я кино артисты, я театр артисты булырга мөмкин. Менә минем үземнең дә бала чактан ук яратып тыңлый торган артистым бар. Асаф Валиев. Беләсезме икән сез аны? Беләсезме? Эшләпәләр, бия бия сез батыр кызлар дип шул. Эй, телевизордан килеп чыкса Асаф абый мин бәләкәй чакта. Телевизор кырыннан китмидер инде. Әтинең эшләпәләрен киеп, шуның шикелле буталанып. 85 нче елдан ук күңелемә керде аның иҗаты. Үзем 88 нче елгы булсам да, өч елдан арттырыбрак җибәргәнмен. Монысы шаяру булса да, инде мин авыл малае буларак әйтәм, мин үзем инде авыл малае, Оренбург ягыннан, авыл егете. Авылда бәйрәмнәр узмый тормый. Әтиләр көнендә, әниләр көнендә, Сабан туенда, Яңа елында авыл халкы үзе җыелып, дәррәү килеп, гөрләтеп уздыра бит. Сездә дә шулай, бездә дә шулай ук инде ул. Мин ике яшьлек вакытымда үзебезнең авылда әти гармунда уйнап, мин басып җырлаган җыр шушы Асаф Валиев репертуарыннан булып чыкты. Дип уйлап йөридер ием. Илнур әйтә, Рифат, бу бит инде ретро җырларга әверелгән җырларыбызның берсе. Моны бик күп артистлар башкарды. Моны Башкортстанда Идрис абый Газиев та җырлады, Салават абый Фәтхетдинов та җырлады, бик күп бик күп артистлар башкарды. Менә дәвам итеп Хәсин дә җырласаң, бик урынлы булыр, ди. Ну мин ярар дип ризалаштым да, аннан соң туктап калдым. Әйтәм, тукта әле, бу ретро җырны җырлап та чыгарга кирәк. Менә монда хәзер миңа сезнең ярдәм кирәк була инде. Миңа ярдәм итерсез микән, ә? Ага. Юк, кул чабырга түгел, ярдәм итәргә кирәк, яме? Хәл ничек икәнен аңлатам. Менә күрдегез бит хәтернең юклыгын, шушы сүзләрен дә карап җырлыйм. Ә бу ретро җырда бигрәк тә сүзләре авыр, кушымтасында бигрәк тә истә калдырып булмый торган сүзләр бар. Эй, ой дигән. Менә сез тулы полный зал инде. Менә залны кыл урталай бүлеп, сезнең команда эй дип җырласа, сез ой дип җырласагыз, калганын урыс әйтмешли, как-нибудь үзем ерып чыгам мин аның. Шулай итәбезме? Хорошо. Баштан репетицияме? Мин бер, ике, өч дигәч, сез эй дип җырларга тиеш була. Хорошо? Бер, ике, өч! Ну, почти. Ә сезгә инде? Сез вообще кызу канлы халык икән. Бер, ике, өч дигәч кенә, яме? Бер, ике, өч! Ай, молодцылар! Евровидениега чакырсалар, бергә барабыз әле, яме? Ә? Сезне яңадан надо, мин знаю. Я в курсе. Я в курсе. Хәзер кайсы команданың көчлерәк җырлаганын тикшерик әле. Бер, ике, өч! Ай, молодцылар! Җыр барышында да шулай рәхәтләнеп, кычкырып, җырлап утырыйк. Бу җыр сезгә таныш булырга тиеш. 90 елларда язылган җыр. Язган идем исемеңне яңа яуган карларга, карлар эреп агып китте инде әллә кайларга. Инде әллә кайларга Эй, ой, карлар эреп агып китте инде әллә кайларга Эй, ой, эреп агып китте әллә кайларга Поем все, не халтурим. Договорились же. Барыбыз да бергә. Исемеңне үргән идем кырда үскән гөлләрдән. Гөлләр кибеп таралдылар, сибелделәр җилләргә, сибелделәр җилләргә. Эй, ой, гөлләр кибеп таралдылар, сибелделәр җилләргә. Гөлләр кибеп таралдылар, сибелделәр җилләргә. Молодцы! Карлар белән күлләргә язган идем, күлләр кибеп ак кошларны кайгыга салган иде, кайгыга салган иде. Эй! Күлләр кибеп ак кошларны кайгыга салган иде. Эй! Күлләр кибеп ак кышларны кайгыга салган иде. Калса калыр миннән бар күмер генә, көл генә. Исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә, йөрәгемнең түренә. Эй, ой, исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Эй, Исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Уйна! Әле тагын 39 куплет. Ой, карлар эреп, агып китте инде әллә кайларга. Эй, ой, исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Эй, ой, исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Йөрәгемнең түренә. Бергә. Исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Спасибо, пожалуйста. Бик зур рәхмәт. Менә бит, бергәләшеп җырлагач, ничек күңелле. Эй, җырлап кайттык әле дип сөйләрсез. Нәрсә җырладыгыз дип сорасалар? Ай, Алла. Рәхмәт, рәхмәт булды. Салып кына куйым. Алып кына куйым. Мәл. Хоппа! Осторожно, кыйбатлы. Шулай димәсәң, асларына җәеп утыралар. Тоже йомшак кына эзләп йөриләр, һәрберсе. Менә. Кара. Сөяктән дә пар чыгар икән. Сөяк тирләде әле. Эй, Аллам. Менә тел сөйли, аннары гына баш эшли. Шундыйрак шул инде. Сез кайсысыннан көләсез? Ә, сөяктән. Тогда вы с нами. Ә? Яра, рәхмәт, рәхмәт. Зато шыгырдамый. Менә э, инде чыннан да без бер ай буе Башкортстан буйлап йөрдек. 31 январьда Борайдан башлап җибәргән идек бөтен районнарны. Хәзер инде теге яшерен батырын түгел, бөтен әйберне күреп торабыз бит инде интернет аша, инстаграмнар аша, кая барганны, кайда йөргәнне, нәрсә ашаганны, кем белән йоклаганны без. Ә ансы гына юк инде, кстати. Э, интернет заманасы алга китте. Менә э, чыннан да язларыбызга килеп кердек. Бүген бит инде язның икенче көне, 2 март. Язларыбызны да матур каршы алдык, җәйләребезне дә исән-сау булып, сәламәт булып, һәммәбезгә дә матур иттереп каршы алырга насыйп булсын. Ел саен, ел саен. Мин нишләптер ел фасылларын уйлый башласам, гел кылт итә дә 2017 нче елның җәе искә килә дә төшә, килә дә төшә. Э, миндә генә шулай микән, сезнең дә хәтерегездә, исегездә калды микән ул җәй? Ул елны бит кыздырды бит инде. Эй, 18 градус булды. Күләгәдә утырдык ул елда. Шул эсселеге, салкынлыгы белән истә калды микән, әллә Альфред абыйның җыры белән истә калды микән? Альфред Якшимбетов иртән июль айларында шалтыратты да, Рифат, сәлам, сиңа туры килә торган менә дигән бер җыр яздым, ди. Матурмы дим, матур ди, мәгънәлеме дим, мәгънәле ди. Җырның исеме ничек дигәнем, Кысыткан чыпчыгы ди. Сән бигрәк матур җыр язгансың инде, Әлфирт абый. Юк, бу сиңа туры килә ди әле ул. Теге, Менә мин инде хәтерем ялгышмаса, узган елны сезгә килгәч, ул җырны әйтеп сорап җырлаган идем. Сездә генә түгел, кая гына йөрмәдек, кая гына булмадык, э, кычыткан чыпчыгы дигән сүз бармы дигәч, каядыр, әйе, бездә бар, андый сүз бар, диделәр. Каядыр ишеткәнебез дә юк, белмибез дә. Нәрсә турында җырлыйсың син, балакаем, дип тә сораучы кешеләр булды. Сорыйм әле, сездә андый сүз бардыр бит инде? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Э, кемгә әйтәләр сездә кычыткан чыпчыгы дип? Синең кебек кешегә ди. Болай ук зурлаганнары юк иде әле. Медаль таккан сыман булып китте. Рәхмәт. Юк, дөрес әйтәсез инде. Минем шикелле бер урында тора алмаган, тик тормас кешегә кычыткан чыпчыгы димичә кем дисең инде. Аның мәгънәсе шул, аңлатуы да шул. Э, шушы җыр чыккач, инде туган телләрдән, Тим ТВлардан, Мәйдан каналларыннан әйләндерә башладылар да, журналистлар мине нык тәнкыйтьләп яздылар. Разве шундый җыр була инде, мондый шигырь буламы, мондый җыр буламы, фәләнме, төгәнме дип. Болар үтте, бетте, онытылды, китте дип уйлап йөри идем инде. Узган елны концерт белән бардык Оренбур шәһәренә. Э, шунда концерт вакытында сәхнәгә килеп чыкты Рамил Шарапов. Беләсез микән Рамилне? Мазды, мазды, әйе. Үзен иномарка дип йөри бит инде, кашлары тоташ булгач. Колаклары аудио. Минем җан дус, якын дус. Рамил килеп чыкты, эй көлешәләр, эй сөйләшәләр э, тамашачы белән. Бер апа торып басты да Рамилдән сорый. Ник аны Рамилдән сорый, миннән сораса да була. Рамил улым! Әй, Рамил, апа, мин сезне тыңлыйм, ди. Рамил балакаем, кара әле, ул синең Рифатың нишләп кычыткан чыпчыгы дип җырлый, ди. Рамилнең җавабы, апа, нәрсәсе кычыткан, шуны җырлый инде, ди.